sargayasыңмы? Түннәрен түштәк күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен түштәк күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Үпкәләсәң дә аңласаң иде, горурлыкның да бите бар шиге. Бергә вакытны бик теләсәң дә, кайтарып булмый шул бит кире. Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен төштә Абонент временно недоступен. Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Ачулансам да, гаепләсәм дә, йөрәгемдә йөртәм сине. Бик сагынсаң да, сагынмасаң да, өзелеп яратасың мине. Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы? Сагынасыңмы? Саргаясыңмы? Түннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Мине беренче